Ең мөһиме тезешкунда біз һәр вакытта, соңгы вакытта бик борчылабыз. Татар җыры бетә, татар үлә, татар халкы юк, үлми икән әйе бит. Әгәр дә безнең кабатлап әйтәм 122 я җырчыбыз чыгып татарча җырлыйбыз, чын татар моңын, чын татар җырын югары профессиональ сәхнәгә күтәрәбез дип әйтә икән. Бу инде безнең җыр сәнгатебезнең киләчәге бар дигән. Бу теге чишмәләр китмәгән. Bizning 122 konkursatның бүген 22-си чыгып жатыр. Biz onlarni yaqin arada zo'r sahnalariga ko'rib o'tib